Хуш исле кофе белән. 670 тәңкә беренче конкурста алган идем. Мәхәббәт. Куркып калдым. 2 загран. Бер загран паспорт. Бер рәсем паспорты. Флешкада булган аранжировкалар һәм помада. Мин бик әйбәт. Кара плащ. Ну-ка, атринта. Үзеңә гармонияда булып, үзеңне яраттың. Мәхәббәт әлбәттә. Чәчәкләр көне. Минем плейлистта нәрсә генә юк. Классик җырлар, аннары Кристина Агилера, Бейонсе, Әлфия Абзалова, Илһам Шакиров да бар, мин бар, һәм Джастин Тимберлейк. Надан кешелек. Горурлану. Татарстан. Картаямын исыл йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрләр дип җырларда җырланса да. Акыллырак. Вивальдиның вокаль циклын өйрәндем. Мин иренне чыгытып торам. Нервный рок. Дөньяга нәрсәгә туганымны белдем. Кудряш, ноздряш. Ул минеке инде.